вакыттагыча büyük татар телендә исәнмесез дип дәшәм сезгә мин Гөлназ Сәфәрова. Сез Татарстан Яңа Гасыр ТНВ Планета телеканалларын карыйсыз. Һәм кабаттан безне елына бер мәртәбә зур масштабларда оештырыла торган Татарча диктант проекты очраштырды. Бүтән дөнья татарларын берләштереп торучы әлеге Татарча диктант акциясе быел 8нче мәртәбә уза. Һәм шуның 4нче тапкыры онлайн форматта. Быел диктант язу көннәре итеп 13, 14 һәм 15 октябрь билгеләнде. Шунысы сөендерә, соннар үсә җәмәгать. Татарча диктант акциясендә катнашырга теләүчеләр саны геометрик прогрессиядә үсә. Иң беренче елда диктантны 600 кеше язган булса, узган ел исә бу сан 1 миллион 106 мең 827 кешегә җитте. Әлеге диктантны язу өчен бөтен дөнья буйлап 5 меңнән артык мәйданчык оештырылды. Быел Татарча диктант акциясы онлайн рәвештә 4нче тапкыр уздырыла. Ел сайын студиягә диктант язу өчен дәүләт эшлеклеләре, галимнәр, татарның танылган шәхесләре, артистлар чакырыла. Татарча диктант акциясының төп үткәрелү урыны ул Татарстан Республикасының милли китапханәсе. Диктант 3 өлешкә бүленеп уздырылачак. Беренче диктант иң авыры. Татар телен, аның грамматикасын камил белүчеләр өчен махсус Татарстан һәм Башкортстан республикалары өчен сайланып алынган текст. Икенче өлештә без Россия төбәкләрендә яшәүче татарлар өчен яздырачакбыз диктантны. Һәм өченче өлеш алдагы 2 диктантка караганда бу диктант бераз гына җиңелрәк булыр. Чөнки ул махсус чит илдә яшәүче татарлар өчен сайланып алынган. Сез кайсы өлешендә язырсыз, кайсы диктантны сайларсыз, уйлый торыгыз. Бәлки өчесен дә язып каларсыз. Димәк, беренче этап. Һәр этапның диктант яздыручысы һәм махсус кунаклары бар. Алар сез тамашачылар белән бергә диктант язачак. Кунаклар белән хәзер үк танышырга тәкъдим итә. Хәдиуллин Илсур Гәрәй улы, Татарстан Республикасының мәгариф һәм фән министры. Әнидер дулкынлану хисе бар менә хәзер языр алдыннан? Bir qaraganda әлләни дулкынлану хиссе юк та шикелле. Икенче караганда үзеңне тагын тикшереп карыйсы килә. Менә теге хәрефләр, төрләр күбрәк, өндәүләр. Шуңа күрә ярар, ничек була шулай була инде. Барыбыз да бүген тикшереп карый алабыз үзебезне, димәк Аллага тапшырып яза башлыйбыз. Аллага тапшырып. Сафин Габделфәт Габдрахман улы, Татарстан Республикасының халык артисты, танылган җырчы. Бу чарага бүген бик теләп килдем. Һәм рәхмәт чакыруыгыз өчен мин ашкынып менә ручкамны алып килдем бүген язарга. Үз ручкам белән язачакмын. Алла бирсә. Рәхмәт. Алла бирсә. Габделфәт абый, хәзер сез монда килгәч, бөтен кеше көтә инде, ниндидер бер яраткан җырымның берничә юлы гына яңгырамас микән дип теге башлап җибәрә дә, гимн белән башлап җибәргән кебек, ниндидер шундый бер җыр белән башлап җибәрә алабызмы? Кояшка үрелеп Kızara şiyeler, siz икәү, бәхетле дияләр. Siz икәү, бары килгән дияләр. Шуннан башка моннан да яхшы җыр юк инде. Шияләрдән башлап җибәрәбез, искиткеч. Закирова Минзалия Захри кызы, Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министрының урынбасары. Минзалия Закиевна, рәхмәт сезгә килүегез өчен. Бүген бергәлектә диктант язачакбыз, Алла бирсә. Менә әйтеп китсәгез, безнең тамашачыларга татар теле укытучылары ассоциациясе хакында әле быел гына оешкан ассоциация бит бу, име? Әйе, дөрестән дә без быел август киңәшмәсе кысаларында бу турыда бөтен үзебезнең мөгаллимнәребезгә, укытучыларыбызга, чит төбәкләрдә эшләүче укытучыларыбызга бу мәгълүматны җиткездек. Бу көндә безнең бу ассоциациядә 1000нән артык кеше һәм без тиздән оештырачакбыз үзебезнең татар теле укытучыларының форумын. Шушы форум кысаларында да безнең бу татар теле һәм әдәбият укытучылар ассоциациясе турында, анда алып барылачак эшләр турында, планга куелган эшләр турында, барысы турында да шушында сөйләшү үткәрәчәкбез. Менә шулай күп эшләр башкарыла, бергә милләт өчен хезмәт итәргә язсын. Барыбызга. Бергәләп барыбызга да. Сәгыйтова Гүзәл Рәмзил кызы, Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары.
Һәр беребез татар телен сакларга, тырышырга тиеш. Менә сез бит ничек янып йөрисез бу диктант өчен безне чакырып. Менә һәр бер кеше шулай янса, менә шушы яну күзләр дә, йөрәк тә янса, ул барыбыз әкрен адымнар, кичкенә адымнар белән зур ниндидер максатларга ирешергә мөмкин дип уйлыйм мин. Һаман да шушы ниндидер ümitlenem, ышанам. Дөрес. Һәр бер сезгә әйе дип печать сыгып баралам. Бик зур рәхмәт. Инде чакырабыз сезне махсус бүлмәгә диктант язырга идегез безнең белән. Рәхмәт. Татарстан һәм Башкортстан республикалары өчен сайланылган диктант иң авыры булып санала. Әлеге диктант тексты татар телен, аның грамматикасын югары дәрәҗәдә белүчеләр өчен махсус сайланылган. Әлеге диктант текстын Казан Федераль университеты профессоры, филология фәннәре докторы Фуат Галимуллин укыячак. Соңгы елларда безнең язучыларыбыз, күренекле милләттәшләребез, шәхесләребез турында әсәрләр язарга алындылар. Менә шуларның берсе Рөстәм Галиуллин. Ул Таҗетдин Ялчыгыл турында роман язды. Һәм бик тә кызыклы текст. Монда инде кайбер авыррак сүзләр бар, без аларга аңлатма бирербез. Минемчә, үзендә татар җаны бар дип уйлаучылар өчен бу бик тә якын текст булачак. Әйдәгез, алыйк каләм, алыйк кәгазь кулга һәм Аллага тапшырып яза башлыйк. Шулай. Хөрмәтле милләттәшләр, үзебезгә уңышлар теләп, бүгенге бик матур эшебезне башлап җибәрик. Текст зур түгел, 264 сүздән тора. Башта мин аны укып чыгам. Мин монда үземне җиргә нык басып йөрүче кеше дип хис итәм. Үземнең төрки телемдә рәхәтләнеп сөйләшәм, тынычлап, 5 вакыт намазымны укыйм, мөселманнар белән аралашам. Матди байлыгым картлык көннәремне тынычлап үткәрергә мөмкинлек бирә. Анда чакта көн туды исә, яңа кайгы хәсрәт, мәшәкать борчу көтә идек. Ә монда башкачарак. Мәхмүтҗан агасы бераз тын торды. Карашы еракка төбәлгән иде. Таҗетдин аның күзендә яшь тамчысы күреп алды. Тегесе исә аны сизми иде кебек. Карашы болытларга орынган тау сыртыннан да югарырак төбәлгән. Әнә кара бу якка, диде ул тынлыкны бузып. Анда киндек каным тамган туган җир. Ата-бабаларын, атам, анам кабере. Анда безнең Казан су буйлары, яшел тугайлыклар, куе урманнар. Шул урман ягыннан җиләс җил куып алып килгән хуш исле һава. Анда тау битләреннән, йырымнардан бәреп чыккан тешне сындырырлык салкын чишмәләр, күз карашын сафландырырлык иркен болыннар, басу кырлар. Ул Таҗетдиннең иңенә кулын куйды. Эй улым, мин аларны фанилыкта бүтән күрмәм инде. Әнә шулай төшләремдә саташам да, кайчакларда шул тарафка карап, хыялымда туган төбәгемне тудырам. Минем балаларым инде Госманлы мәмләкәтенеке. Алар да мөгаен Казан су тугайларын мәңге күрмәс. Сез менә Ялчыгыл хәзрәт белән исән-сау хаҗ сәфәреннән әйләнеп кайтырсыз. Син мөритләрнең күплеге белән дан тоткан имам булырсың. Аллаһ рәхмәтеннән ташламаса, барысына да ирешерсең. Синдә билемгә сәләт тә, тырышлык та, зирәклек тә җитәрлек. Аллаһка рәхмәт укы. Кем белә, бәлки синең гомереңдә үк ата-бабалардан калган дәүләтебезне кайтару насип булыр. Син шушы таулар арасында туган илен сагынып яшәгән Мәхмүтҗан агаңның да барлыгын, аның кабере
шушы таулар каймалаган ташлы җирдә икәнлеген исеңә төшер. Минем ата-бабаларымның рухына дуа кыл. Мөмкинлегең булса, каберләрен зиярат ит. Монда калуыңны теләр идем дә, әтиең катгый итеп әйтте. Хаҗ сәфәреннән соң илгә кайтабыз. Безнең әле эшебез күп диде. Менә шушындый текст. Зур түгел. Әлбәттә, игътибар иткәнсездер. Авырлык тудырырга мөмкин булган сүзләр бар. Менә мәсәлән, Таҗетдин Ялчыгыл. Мәшәкать борчу, Мәхмүд Жан. Айрым язылмый, менә кайчакларда, айрым язу очраклары да була, бергә языла. Мәхмүд Жан. Кабер, фанилык, фанилык. Госманлы мәмләкәте. Бу инде төрек мәмләкәте, төрек иле турында сүз бара. Мөгаен, бу да безнең сүзебез түгел, М артыннан Ü языла. Мөрид, бу иярүче дигән сүз. Мөридләр, иярүчеләр. Насыйп бул, зыярат ит. Посещение, посетить дигән мәгънәдәге сүз. Авыр сүзләрне шулар дип уйлыйм мин. Без шуларга игътибарны юнәлдердек. Алга табан укыган вакытта кайбер авыррак очракларда нәрсәләрне дә булса искәртеп китәргә мөмкин булыр дип. Аллага тапшырып башлык. Мин монда үземне җиргә нык басып йөрүче кеше дип хис итәм. Мин монда үземне җиргә нык басып йөрүче кеше дип хис итәм. Кеше дип хис итәм. Үземнең төрки телемдә рәхәтләнеп сөйләшәм, тынычлап 5 вакыт намазымны укыйм, мөселманнар белән аралашам. Үземнең төрки телемдә рәхәтләнеп сөйләшәм. Тынычлап 5 вакыт намазымны укыйм. Мөселманнар белән аралашам. Мөселманнар белән аралашам. Бу җөмләдә тиңдәш кисәкләр күп шулай бит. Үземнең төрки телемдә рәхәтләнеп сөйләшәм, тынычлап 5 вакыт намазымны укыйм, мөселманнар белән аралашам. Матди байлыгым картлык көннәремне тынычлап үткәрергә мөмкинлек бирә. Матди байлыгым картлык көннәремне тынычлап үткәрергә мөмкинлек бирә. Картлык көннәремне тынычлап үткәрергә мөмкинлек бирә. Анда чакта көн туды исә, яңа кайгы хәсрәт, мәшәкать, борчу көтә идек. Анда чакта көн туды исә, яңа кайгы хәсрәт,
мәшәкать борчу көтә идек. Ә монда башкачарак. Ә монда башкачарак. Мәхмүтҗан агасы бераз тын торды. Карашы еракка төбәлгән иде. Мәхмүтҗан агасы biraz tın turdu. Карашы еракка төбәлгән иде. Карашы еракка төбәлгән иде. Taceddin, aның күзендә яшь тамчысы күреп алды. Taceddin, aның күзендә яшь тамчысы күреп алды. Тегесе ise аны сизми иде кебек. Тегесе ise аны сизми иде кебек. Карашы болытларга урынган тау сыртыннан да югарырак төбәлгән. Карашы bulutlarga urungan tau sırtından da yugarrak tübelgen. Kızıl Yoldan Yugarıraktan soңғы сөз Tübelgen. Tau sırtından da yugarrak tübelgen. Hazır Kızıl Yoldan turu süylem, şulay bit, turu süylem sızık koyup başlanayındı ol. Ana kara bu yakka, dedi ol tınlıkını bozup. Ana kara bu yakka, dedi ol tınlıkını bozup. Anda kindik kanım tamgan tuğan jir. Anda kindik kanım tamgan tuğan jir. Ota babalarım, atam anam kabri. Ota babalarım, atam anam kabri. Ota babalarım, atam anam birer düşünceni bildireler. Şuna göre alar orasında sızıkça koyula. Ota babalarım, atam anam kabri. Onda bizning Qozan su buylары, yeşil tuğaylıklar, kuyu ormanlar. Onda bizning Qozan su buylары. Onda bizning Qozan su buylары, yeşil tuğaylıklar, kuyu ormanlar.
Шул урман ягыннан җиләс җил куып алып килгән хуш исле һава. Шул урман ягыннан җиләс җил куып алып килгән шул урман ягыннан җиләс җил куып алып килгән хуш исле һава. Анда тау битләреннән, йырымнардан бәреп чыккан тешне сындырырлык салкын чишмәләр. Анда тау битләреннән, йырымнардан бәреп чыккан тешне сындырырлык салкын чишмәләр. Тешне сындырырлык салкын чишмәләр. Күз карашын софландырырлык иркен болыннар, басу кырлар. Шул ук җөмлә. Юк. Мин яңадан башлыйм икән җөмләне. Ул аерым җөмлә була инде. Күз карашын софландырырлык иркен болыннар, басу кырлар. Күз карашын софландырырлык иркен болыннар, басу кырлар. Кызыл юлдан. Ул Таҗетдиннең иңенә кулын куйды. Ул Таҗетдиннең иңенә кулын куйды. Тагын туры сөйләм китә. Ул Таҗетдиннең иңенә кулын куйды. Туры сөйләм. Эй улым, мин аларны фанилыкта бүтән күрмәм инде. Эй улым, мин аларны фанилыкта бүтән күрмәм инде. Әнә шулай төшләремдә саташам да кайчакларда. Әнә шулай төшләремдә саташам да кайчакларда. Саташам да кайчакларда. Шул тарафка карап, хыялымда туган төбәгемне тудырам. Хыялымда туган төбәгемне тудырам. Минем балаларым инде Госманлы мәмләкәтенеке. Минем балаларым инде Госманлы мәмләкәтенеке. Алар да мөгаен Казансу тугайларын мәңге күрмәс. Алар да мөгаен Казансу тугайларын мәңге күрмәс. Сез менә Ялчыгыл хәзрәт белән Исән-сау хаҗ сәфәреннән әйләнеп кайтырсыз. Сез менә Ялчыгыл хәзрәт белән
исән сау хаж сәфәреннән әйләнеп кайтырсыз. Исән сау хаж сәфәреннән әйләнеп кайтырсыз. Син müритләрең күплеге белән дан тоткан имам булырсың. Син müритләрең күплеге белән дан тоткан имам булырсың. İmam bulursun. Allah rahmetinden toşlamasa barısına da erişirsin. Allah. Sinde bilimge selet de, tırışlık da, zireklik de jiterlik. Allah rahmetinden toşlamasa barısına da erişirsin. Sinde bilimge selet de, tırışlık da, zireklik de jiterlik. Allah rahmetinden toşlamasa Allah rahmetinden toşlamasa barısına da erişirsin. Sinde bilimge selet de, tırışlık da, zireklik de jiterlik. Sinde bilimge selet de, tırışlık da, zireklik de jiterlik. Allah'a rahmet oku. Allah'a rahmet oku. Kim bile, belki senin gümründe uk ota babalardan kalgan devletimizni kaytaru nasip bulur. Kim bile, belki senin gümründe uk kim bile, belki senin gümründe uk ota babalardan kalgan devletimizni kaytaru nasip bulur. Ota babalardan kalgan devletimizni kaytaru nasip bulur. Sen şuşu tağlar arasında tuğan ilin sağınıp yaşagan Mahmudcan ağanның da barlığın, onun kabri şuşu tağlar koymalagan taşlı jirde ikenligin isine düşür. Benim ata babalarımның ruhuna dua kıl, mümkünligin bulsa kabirlerin ziyaret et. Büyük uzun cümle. Başlayız. Sen şuşu tağlar arasında tuğan ilin sağınıp yaşagan Mahmudcan ağanның da barlığın tuğan ilin sağınıp yaşagan Mahmudcan ağanның da barlığın onun kabri şuşu tağlar koymalagan taşlı jirde. Onun kabri şuşu tağlar koymalagan
Pişirgen, koymalağın. Koymalağan, eğlendirip alıngan degan ma'noni bildiruvchi so'z. Onun kabri şuşu tavlar koymalağan toshli jirde ekanligin esingga tushir. Toshli jirde ekanligin esingga tushir. Benim ota babalarımның ruhuna dua kıl. Benim ota babalarımның ruhuna dua kıl. Mümkünlüğün bulsa kabirlerin ziyaret et. Mümkünlüğün bulsa kabirlerin ziyaret et. Kabirlerin ziyaret et. Bu uzun cümle şuna göre onu tulsınca okup çıkık. Sen şuşu tağlar arasında tuğan ilin sağınıp yaşayan Mahmudcan ağanın da barlığın, onun kabri şuşu tağlar koymalağan taşlı jirde ikenligin esine düşür. Benim ota babalarımның ruhuna dua kıl, mümkünlüğün bulsa kabirlerin ziyaret et. Munda kalıuңны tiler idim de, әтиең қадығы итеп әйтті. Munda kalıuңны tiler idim de, әтиең қадығы итеп әйтті. İki nokta. Hazır әтисінің сөзлері бұлайынды. Qadğı itib. Munda kalıuңны tiler idim de, әтиең қадығы итеп әйтті. İki nokta. Hoş seferinden soң ilge qaytabız. Bizning әлі işimiz көп дейді. Hoş seferinden soң ilge qaytabız. Bizning әлі işimiz көп дейді. Nihayet tamam buldu. Hazır indi bik iktibar bilen okup çıkıyık. Neçə süzdən turdu bu tekst? 264. 264. Subhanallah. Neçə minut yazdık. Bir yerden insana kaldım. Allah da mıgayın. Eyde okup çıkabız. Men mında özümni жерге нық басып жүруші кіші деп хис етем. Өзімнің түрки тілімде рахатланып сөйлешем, тынычлап, 5 вақыт намазымны оқим, мұсылмандар білән оралашам. Maddi байлығым қартлық күннәремне тынычлап үткәрергә мөмкинлек бирә. Анда шақта күн туды исә яңа кайгы хәсрәт, мәшәкать бурчу көтә идек. Монда башка чарак. Mahmudcan ağası biraz tın turdu. Қарашы Иракка төбәлгән иде. Taceddin onun күзендә яшь тамчысы күреп алды. Тегесе исә аны сизми иде кебек. Қарашы болытларга орынган тау сыртыннан да югарырак төбәлгән. Әнә кара бу якка, диде ул тынлыкны бузып. Анда киндек каным тамган туган жир. Ата бабаларым, атам, анам кабире. Анда безнең Казан су буйлары, яшел тугайлыклар, куе урманнар. Шул урман ягыннан
жиләс җил куып алып килгән хуш исле һава. Анда тау битләреннән, йырымнардан бәреп чыккан тешне сындырырлык салкын чишмәләр, күз карашын софландырырлык иркен болыннар, басу кырлар. Ул Таҗетдиннең иңенә кулын куйды. Эй, улым, мин аларны фанилыкта бүтән күрмәм инде. Әнә шулай төшләремдә саташам да кайчакларда, шул тарафка карап, хыялымда туган төбәгенне тудырам. Минем балаларым инде Госманлы мәмләкәтенеке. Алар да мөгаен Казансу тугайларын мәңге күрмәс. Сез менә Ялчыгыл хәзрәт белән исән сау хаҗ сәфәреннән әйләнеп кайтырсыз. Син müритләрнең күплеге белән дан тоткан имам булырсың. Аллаһ рәхмәтеннән ташламаса, барысына да ирешерсең. Синдә белемгә сәләт тә, тырышлык та, зирәклек тә җитәрлек. Аллаһка рәхмәт укы. Кем белә, бәлки синең гомереңдә үк ата-бабалардан калган дәүләтебезне кайтару насип булыр. Син шушы таулар арасында туган илен сагынып яшәгән Мәхмүтҗан агаңның да барлыгын, аның кабре шушы таулар каймалаган ташлы җирдә икәнлеген исеңә төшер. Минем ата-бабаларымның рухына дуга кыл, мөмкинлегең булса, каберләрен зиярат ит. Монда калуыңны теләр идем дә, әтиең катгый итеп әйтте. Хаҗ сәфәреннән соң илгә кайтабыз. Безнең әле эшебез күп диде. Хәзер үзегез текстны әйбәтләп карап чыгыгыз, аннан тапшырырсыз. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр бәхетле, сау, сәламәт, игелекле булыгыз, хөрмәтле милләттәшләребез. Россия төбәкләре өчен диктант текстын журналист алып баручы Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар абый Кыямов укыячак. Илдар абый, сәнмесез? Хәерле көн исәнмесез. Әле генә менә бу көннәрдә йөреп кайттыгыз сез Үзбәкстан якларыннан. Сөйләгез әле безгә, Үзбәкстан татарлары ни эшләп ята? Анда кардәшләребезнең тормышына без сокланып кайттык, чөнки бу шушындай бик матур чәчәк ата торган бер ил бүгенге көндә. Һәм анда безнең татар кардәшләребез дә үзбәк дусларыбыз белән менә шулай аралашып, без монда ничек яхшы яшибез, алар да нәкъ шулай. Үзбәкстанның концерт барышында без Рәшид Вахапов исемендәге лауреат концертның конкурсының лауреатлары белән бергә чыгыш ясаган иде. Анда зур шушындай чыгыш Рәшид Вахаповның 115 еллыгына багышланган. Зур кешеләр килгән иде, вәкилләр, илчелекләр дигәндәй Россиядән, Үзбәкстан, Татарстан. Һәм менә шушындай ниндидер бер дуслык, туганлык бәйрәме булды. Монда ниндидер бер әйтеп бетерсез хисләр белән байып кайттык. Инде хәзер шушы кояшлы Ташкенттан без үзебезнең Казанга милли китапханәгә әйләнеп кайтып, диктант язу эшен башлыйк. Яхшы, әйдәгез. Әхмәтов Марат Гытов улам Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия рәисе. Мондый күләмле миллион халыкны үзенә тарта торган әле проект минем күргәнем юк. Шуңа күрә президентыбыз каршындагы туган телләребезне саклау комиссиясе җитәкчесе буларак та мин менә бу проектны оештыручыларга ихлас рәхмәтлемен. Менә алар менә минем йөрәгемә май булып ята бу проект. Шуңа күрә ихлас күңелемнән хуплап килдем һәм шакырам бөтен дөнья татарларын. Катнашыйк әле без бит бер генә миллион түгел. Без бит 20 миллион планетада. Моны һәр диктант сайын безгә берәр миллион өстәп барырга кирәк. Шулай булса киләчәгебез, милләтебез, телебез дә яшәячәк. Без матур халык, без
матур телле халык һәм ул телебез безнең өчен бик кадерле. Дөрес. Марат Гөлч, безне хәзер менә бөтен дөнья татарлары карый, бармы әйтер сүзегез, аларга мөрәҗәгать итә аласыз? Яратыйк телебезне. Яратыйк үзебезне. Үзебезне яратсак, телебезне һәм милләтебезне яратсак, без һичшиксез башкаларны да яратачакбыз. Biz dövlətli xalq, biz matur tilli, ədəbiyyatlı, sənətli xalq. Şuna görə bizning boy matur tariximiz var. Həm bu tariximizni saqlab, tilimizni, millətimizni saqlab, biz uğuşlarga erişib yaşayıq. Amin, şulay bulsun. Шакиров Данис Фәнисулы, Бүтін Дүния Татар Конгрессінің Башқарма комитеті жетекшісі. Данис, хәзер сез икенче тапкыр язачаксыз диктантны шулай бит башта Татарстан Республикасы бүлегендә яздыгыз, хәзер инде Россия төбәкләре өчен әзерләнеп куелган диктантны язачаксыз. Чынлыкта да шулай, чөнки ул хисар безнең үзебезнең дә күңел төбендә һәм Татарстаннан читтә, тарихи ватаннан читтә яшәүче милләттәшләре белән безгә еш эш сәфәрләрендә булырга туры килә. Еш кыналарның бүгенге көндә хис кичерешләрен күзләренә карап тыйып яшибез һәм менә алар белән бер рәттән менә бу текстларны язу әлбәттә ул безнең өчен зур мәртәбә. Уңышлар? Рәхмәт. Барыбызга да уңышлар. Мөслимова Ленария Радик кызы, Бүтін Дүния Татар яшьләре форумы рәисе, Бүтін Дүния Татар Конгрессының яшьләр комитеты җитәкчесе. Ленария, диктант яза башлаганчы берничә сорау бирәбез. Традиция буенча менә шушы татарча диктант акциясын уздыручылар буларак әйтеп китәле безгә. Без беләбез менә ничә ил катнашканын, ел сайын ничә кеше катнашканлыгы санала барса исәптәйме? Кемнәр ничәлегә язасың, ничә кеше ничәлегә бар монда статистика алып барыламы? Нәнәк 8 ел элек без инде диктант башлаганда классик билгеләр куя иде. Бишле, өчле, икеле билгесе дә бар иде. Аннары халык безгә шалтыратып, инде миңа үземә дә шәхсән яза башладылар. Ленария, минем билге начар булса кертмәгез, әйтмәгез, сөйләмәгез аның турында дип. Филология институты тел белгечләре белән шундый фикергә килдек. Әйдә, начар билге куймыйбыз, кешегә син әфәрин булдыргансың бу юлы, теләкләр язабыз соңында. Матур әдәбият укырга киңәш итәбез, күбрәк мөхиттә. Әйе. Шуңа күрә хөрмәтле тамашачылар, бер дә курыкмыйча, иркенләп языгыз әлеге диктантны, кушылыгыз безгә. Төхвәтуллин Ришат Айратулы, Татарстан Республикасының һәм Башкортстан Республикасының атказанган артисты, танылган җырчы. Төхвәтуллина Алия Рауил кызы, җырчы. Ничек хәлләрегез, гомумән, нинди максатлар белән килдегез әлеге диктантны яздырга? Миңа бик кызык булды бу мондай тәкъдимегез, чөнки үзебезгә дә шундый теге проверка ясыйсы килде. Тикшереп караймы? Күптәннән бит инде мәктәпне бетерүгә һәм безнең мәктәптә безгә башкорт телен укыттылар. Һәм шуңа да тагы да кызыграк булды татарча телендә диктант язырга. Иң мөһиме, Казан, Татарстан җирлегендә татар теле бик чиста, актуаль һәм бик күп яшьләр дә, олылар да күп сөйләшәләр татар телендә. Әмма башка төбәкләр, шул ук бер Самар өлкәләре, Сибир якларына киткәндә, андагы безнең милләттәшләребез, алар һәрбер татар авазына, сулышына, татарча сөйләшүгә теге сагынып, һәр вакытта да горурланып, үзенең теле белән теге аңлап яшиләр, кадерен белеп яшиләр. Без Казанда инде ияләшкән татарча сөйләшәбез. Без үзебезчә, Аллага шөкер, иркенләп, шулай татарның оясы, Татарстан, Казан. Бүтін дөнья татарча сөйләшә кебек тыела Казаннан чыксаң. Шуннан да бер уйласак инде, күп татарлар да хәзер урыслашып баралар инде, кызганыч. Ләкин без моңа юл куярга тиеш түгел, шулай без сөйләшәбез, сез сөйләшәсез. Барыбыз бергә татар телен үстерик, татар телен мөмкин кадәр күбрәк сөйләшергә тырышыйк. Балалар белән дә, бер-беребез белән дә үзара. Менә хәзер дә мин сезне диктант язарга чакырам. Киттек? Зур рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, Россия төбәкләре өчен диктантны башлап җибәрергә әзер, студия кунаклары җыелды. Мин үземдә быел беренче мәртәбә утырып диктант язачакмын. Сезне сезгә тапшырабыз, Илдар абый. Хәерле сәгатьтә булсын, тагы бер мәртәбә исәнмесез, мөхтәрәм җәмәгать. Без алабыз Россия киңлекләре өчен Марсель Галиевның әсәрен әйбит Тимә яшәсен дип аталган әсәрдән үзек язырбыз. Иң баштан игътибарыгызны юнәлтәсем килә, язылышы авырлык тудырырга ихтимал булган сүзләргә, мөмкин булган сүзләргә. Тагын бер мәртәбә бәлки исегездән төшереп уйлап куярсыз.
табигать, канәгатьлек, мөгаен, аръяк, шамаил, аһәң, әл-мисак. Әл-мисак дигән сүз, бу яратылыш дигән сүз, яратылу. Башлыйбызмы? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Әйдәгез, мин иң беренче мәртәбә укып чыгыйм баштан. Туган төбәгемдә табигатьнең үзе шикелле гадел карашлы кешеләр белән аралашып үсүемне олы бәхет дип саныйм. Юк, бәләкәйдән үк Парижларны күрергә, дөньялар гизәргә насыйп булмады. Әмма язмышыма үпкәләмим. Ярлы бала чагым күңелле узды. Шуңа да мин яшәү дигән очраклы мөгъҗизаның тирән дә, серле дә кыюсына еш тукталып карыйм, уйланам. Өметне алдагыга күчерә турып, аздан да канәгатьлек алу миңа нәселдән бирелгән сыйфаттыр, мөгаен. Минем өчен Эйфель манарасы авылымның пожар каланчасы иде. Тегермән шарлавыгы Ниагара, аръяк болын түмгәклегендә үскән аксыргаклар, бала чагым пальмалары. Шул тугайлар өстеннән юк сәбәптән дә сыктап әйләнгән тәкәрлекләр, адашып калган диңгез акчарлаклары иде. Туган ягымда Инеш күл, Тау үзән исемнәрен әйткән чакта җан рәхәт сулкылдый, сутлы тамырлар аша җиргә тоташканыңны тоясың. Ул исемнәр туган як шамаиленә язылган дугалыкның айрым бер сүзләре кебек. Дөнья картасына карасаң, Татар бугазыннан алып Карпатка кадәрге тулы бер кыйтганың елга күлләре, тау үзәннәренә төрки татар атамалары кушылган. Гасырлар буена барган бөек күчешләр дә, яулап алучыларның тарих хәтерен көл итәргә адарынулары да үзгәртә алмаган бу географик атамаларны. Ул исемнәр шул төбәк табигатьнең үз тыны сулышыннан татар аһәңе белән кушылып яратылган да мәңгелек яңгыраш алган. Алтайдамы син, Уралдамы, Байкал яисә Азов, җәешендә Казак ярында элекеге язылышы. Гомер сөрәсеңме? Әл-Мисактан бирле үземнең ата-бабалар бишек иткән җиремдә мин дип башыңны горур тотарга иде дә бит, кеше туганым. Үткән зурлыкларыңны аң зиһенеңә сыйдыра алмыйсың шул әле. Күпләргә инде моны якынча белүдә төс түгел. Ә бәлки чит милләт горурлыгына күчеп, кан бузугына язгандыр. Менә шундый текст. Киттек. Туган төбәгемдә табигатьнең үзе шикелле, туган төбәгемдә табигатьнең үзе шикелле, гадел карашлы, үзе шикелле, гадел карашлы кешеләр белән аралашып үсүемне олы бәхет дип саныйм. Беренче җөмлә тәмам. Туган төбәгемдә табигатьнең үзе шикелле гадел карашлы кешеләр белән аралашып үсүемне олы бәхет дип саныйм. Икенче җөмлә. Юк. Бәләкәйдән үк Парижларны күрергә, санау интонациясе белән әйтәм, дөньялар гизәргә насыйп булмады. Юк. Бәләкәйдән үк Парижларны күрергә, дөньялар гизәргә насыйп булмады. Әмма язмышыма үпкәләмим. Өч сүздән генә торган җөмлә. Җөмлә тәмам. Бу җөмлә идеме? Җөмлә бу. Дәвамы дип торадыр инде. Юк, бу аерым җөмлә. Ярлы бала чагым күңелле узды. Мустақил җөмлә. Ярлы бала чагым күңелле узды. Шуңа да мин
Яшәү дигән очраклы мөгъҗизаның, шуңа да мин яшәү дигән очраклы мөгъҗизаның, дәвам итәбез мөгъҗизаның дигәч, шуңа да мин яшәү дигән очраклы мөгъҗизаның тирәндә, серле дә, Тирәндә, әйе, тирәндә, серле дә, серле дә. Кыйысына еш тукталып уйланам. Менә монда соңгы сүз белән предпоследний сүз арасында тыныш билгесе бар, игътибар итегез. Шуңа да, әйе, мин яшәү дигән очраклы мөгъҗизаның тирәндә, серле дә кыйысына еш тукталып карыйм, уйланам. Язабыз алга таба, өметне алдагыга күчерә турып, өметне алдагыга, юнәлеш килешендәге кушымчага, алдагыга күчерә турып, игътибар итегез, эп дигән хәл фигыль формасыннан соң нәрсә куелган мәктәп программасыннан хәтерлисездер. Өметне алдагыга күчерә турып, аздан да канәгатьлек алу. Арттан ба? Аздан. Аздан да канәгатьлек алу. Аздан да канәгатьлек алу. Тагын көттіру интонациясы. Монда җөмләдәге баш кисәкләр баш килештәге исем белән белдерелгән. Шуңа күрә арада нәрсә куелганын үзегез беләсез. Өметне алдагыга күчерә турып, аздан да канәгатьлек алу миңа нәселдән бирелгән сыйфаттыр. Мөгаен. Миңа нәселдән бирелгән сыйфаттыр. Мөгаен. Мөгаен модаль сүз, алар алдыннан нәрсә куелганын тоже хәтерлисездер дип беләм. Бирелгән сыйфаттыр. Мөгаен. Фикер үзгәрә. Фикер үзгәрә, яңа фикер башлыйбыз. Минем өчен Эйфель манарасы авылымның пожар каланчасы иде. Авылымның пожар каланчасы иде. Cümle tamam. Дальше киттек. Тегермән шарлавыгы. Ниагара. Аръяк болын түмгәклегендә. Аръяк болын түмгәклегендә үскән аксыргаклар. Түмгәклегендә үскән аксыргаклар. Игътибар итегез җәмәгать, үскән аксыргаклар, тагын теге правилага кайтабыз. Бала чагым пальмалары. Баш килештәге исемнәр баш кисәк булып килде. Аксыргаклар, бала чагым пальмалары. Санау интонациясе белән барабыз, шуңа тоже игътибарлы булыгыз. Ниагара пальмалары. Шул тугайлар өстеннән юк сәбәптән дә, шул тугайлар өстеннән, cümle devam итәле, бу зур cümle. Шул тугайлар өстеннән юк сәбәптән дә. Марат Котович әйткән сүзгә килеп җитәбез. Юк сәбәптән дә сыктап әйләнгән. Юк сәбәптән. Юк сәбәптән дә. Юк сәбәптән дә. Юк. Өстеннән юк сәбәптән дә сыктап әйләнгән. Менә ошып әйләнгән. Кружат. Тәкәрлекләр. Тәкәрлек. Адашып калган диңгез акчарлаклары иде. Сыктап әйләнгән тәкәрлекләр адашып калган диңгез акчарлаклары иде. Акчарлак. Чайки. Фикер тәмам. Алга таба киттек. Туган ягымдагы, менә бу мин әйткән правилага җитәбез хәзер. Туган ягымдагы инеш күл. Туган ягымдагы инеш күл. Тау үзән. Тау үзән бу. Тау үзән исеме. Парлы сүз. Сызык ашамы? Әйе. Тау үзән исемнәрен әйткән чакта, исемнәрен
әйткән шақта, әлі жүмлә девам итә, бітмәді әлі. Сутлы тамырлар аша. Сутлы? Сутлы. Соқлы түгіл, сутлы, барандай сөз. Сутлы. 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 Сутлы тамырлар аша жерге тұташқаныңны тұясың. Жүмле тәмам. Тамырлары. Тамырлары. Yok, сутлы тамырлар ғана. Тамырлар аша жерге тұташқаныңны тұясың. Тұташқаныңны. Түшім келішінде. Тұясың. Жүмле тәмам. İkinci cümle şuluk fikir devam edelim. Cümleni okuyayım to'lisincha baştan. Ул isimler туган şamailine yazılgan dualıkның ayrım bir sözleri kibik. Yazabız. Ул isimler туган şamailine Ул исемнәр туган як şamailine yazılgan dualıkның ayrım bir sözleri kibik. Şamailine yazılgan dualıkның ayrım bir sözleri kibik. Cümlede tamamlandı, fikirde bitti. Яңа fikirge köşebiz. Dünya kartısına qarasan, Tatar boğazından alıp, bu yalğızlık ismi, Tatar boğazından alıp, Tatar boğazı yalğızlık ismi, hem ol başka harften yazılır. Başka harfle bula? Tatar boğazından, Tatar başka harften. Bu geografik atama yalğızlık ismi. Boğazından alıp Karpat'a kadergi, Karpat, то же самое, tau ismi. Karpat'a kadergi, Тулы bir қитғаның dünya картасына қарасаң, шарт фиғілден соң нәрсе қойылғаны білесіз, соң сәң, Татар боғазынан алып Карпатқа қадәрге. Қадәрге. Өлгірдіңіз ме? Тулы бір қитғаның, қитға бұл материк деген мәғанага тұру келе. Қитға деген шиғыры бар тоқайын. Қитғаның йылға күллері, әпет Марселявый законы, йылға күллері, тау үзәнләріне, тағын шулы ғайбір, тау үзәнләріне, парлы сөз. Түрки татар атамалары қушылған. Тау үзәнләріне, Түрки татар атамалары қушылған. Түрки татар дегенде де шулы қәл, Марселявый принципі. Парлы сөздер ярата ол, парлы сөздер нешік yazılғанын білесіз. Атамалары қушылған. Cümle тәмам. Яңа cümlені башлайбыз, мұны ихтибар біле таңлағыз, мұнда азақта бір тыныш бар. Интонациядан аңларсыз. Ғасырлар бойына барған бүйік күшешлерді, яулап алушыларның тарих хәтерін күл итерге адарынулары да үзгәртә алмаған bu географик атамаларына. Ғасырлар бойына барған тойғылы cümle. Бүйік күшешлерді, санау интонациясы. Ғасырлар бойына барған. Бүйік күшешлерді. Күшеш, переход. Перемещение, переход. Яулап алушыларның. Яулап алушыларның тарих хәтерін күл итерге. Тарих хәтерін дегеш. Тарих хәтерін күл итерге. Күл. Сжечь. Пепел. Да, превратить в пепел. Күл итерге. Адарынулары деген сөз бар жамағат. Адарынулары. Үзгәртә алмаған bu географик атамаларына. Үзгәртә алмаған bu географик
атамаларны. Тойгылы җөмлә тәмам. Ул исемнәр әле ни дәвам итә? Фикер дәвам итә. Ул исемнәр җөмлә дәвам итә, фикер дәвам итә. Абзац түгел. Ул исемнәр шул төбәк табигатьнең, шул төбәк табигатьнең, төбәк табигать парлы сүз, автор шулай ярата. Ул исемнәр шул төбәк табигатьнең үз тыны сулышыннан татар аһәңе белән кушылып, татар аһәңе, аһәң катлаулы сүз, аһәңе, интонация, звук, звучание белән кушылып яратылган да, bu da mında ne? Burunda keliş kuşumçası түгел, кисәкчә, шуңа күрә аерым языла. Яратылган да мәңгелек яңгыраш алган. Мәңгелек яңгыраш алган. Җөмләдә тәмам, фикердә тәмам. Яңа фикер башлана, димәк, кызыл юл. Соңгы абзацны язабыз. Алтайдамы син? Санау интонациясы аша барабыз монда. Уралдамы? Урал, өзегез беләсез, бу ялгызлык исеме. Байкал, яисә Азов. Азов. Алтайдан соң калдым. Алтайдамы син? Алтайдамы син? Санау интонациясы. Айыңнан. Уралдамы? Уралдамы. Ул тоже башка харф белән языла беләме? Шулайдыр дип уйлыйм, ялгызлык исеме булгач. Башкортстанны яратсаң шулай дип яз. Байкал яисә Азов. Азов. Җәешендә монда элекке исемен китергән Азак. Азак диңгезе. Дип атаганнар бабайларыбыз. Азов. Азов җәешендә Азак. Азак җәй ябылды. Ярында гомер сөрәсеңме? Тагын монда үзем әйтим инде сызык куела җәмәгать. Чөнки интонация үзгәрә. Ярында гомер сөрәсеңме? Әл-Мисактан бирле. Әл-Мисак. Ничек? Әл-Мисак. Яратылыш дигән сүз. Әл-Мисак. Әл-Мисактан бирле үземнең ата-бабалар бишек иткән. Үземнең ата-бабалар бишек иткән, превратили в колыбель. Бишек иткән җиремдә мин. Бишек иткән җиремдә мин дип. Дипне точно дөрес яздым. Дип тыныш билгесе бар. Җиремдә мин дип бик кеше чиры торган тыныш билгесе гадәти. Башыңны горур тотарга иде дә бит. Һаман җөмлә дәвам итә. Башыңны горур тотарга иде дә бит. Тотарга иде дә бит. Кеше туганым. Бу эндәш сүз. Эндәш сүз ике яктан да нәрсә белән аерылганын беләсез. Слово обращение. Эндәш сүз. Туганым. Кеше туганым. Иде дә бит, кеше туганым. Үткән зурлыкларыңны аң зиһенеңә, тагын парлы сүз итеп биргән, аң зиһенеңә сыйдыра алмыйсың шул әле. Аң зиһенеңә, парлы сүз, сыйдыра алмыйсың шул әле. Гади җөмлә генә, танышлар мәсьәләсендә заморачиваться итмәгез, татарча әйтәм. Сыйдыра алмыйсың гына. Алмыйсың шул әле. Сыйдыра алмыйсың шул әле. Әле бу сиңа барып җитмәгән дигән сүз. Сыйдыра алмыйсың шул әле. Нокта. Ой, әйтергә ярамый. Ярар, соңгы җөмләне язабыз, тыңлагыз. Күпләргә инде моны якынча белүдә төс түгел, ә бәлки чит милләт горурлыгына күчеп, ыптан соң нәрсә икәнен беләсез, кан бозу гына язгандыр дип тагын бер әйбер куя ул. Күпләргә инде
Күпләргә инде моны якынча белү дә төс түгел. Модаль сүз килеп керә хәзер. Якынча белүдә? Белүдә төс түгел. Не свойственно, төс түгел. Әйтәләр бит, бу кыз безгә төс түгел. Түгелме? Төс түгел, не судьба дигәнне әйткәндер бәлки. Бәлки модаль сүз. Нәкъ эндәш кебек үк. Бәлки шит милләт горурлыгына күчеп, опять-таки синтагма аерыла, ыптан соң шит милләт горурлыгына күчеп, шит милләт горурлыгына күчеп. Решат өлгердеңме? Даже алда барам. Молодец. Күчеп. Соңгы 4 сүзне язабыз. Кан бузугына язгандыр. Так. Как раз битимде битти, кишке сыйды. Бітті. Соңынан тыныш. Міне. Ике бетке сыйды. Аны язып барағандар дегенде. Ихтибар итегез жәмәғәт, жүмләнең тәмамлануына, ғорурлығына күшеп, қан бұзуғына язғандыр. Мында Тәмамланмаған фикер. Әйтеп тәмамланмаған фикер қалды. Шуңа күрә нинди тыныш билгес икәнен беләсез. 3 нуктага тең ул. Лайык, 3 нуктага лайык. Язып бетердекме барыбызда? Алайса хәзер ихтибар белән карап чыгыгыз, тагын бер тапкыр укыйм. Бәлки тынышлар калгандыр, бәлки нәрсәләр ихтибар белән тагын бер карап чыгыйк та. Туган төбәгемдә табигатьнең үзе шикелле гадел карашлы кешеләр белән аралашып үсүемне олы бәхет дип саныйм. Юк, бәләкәйдән үк Парижларны күрергә, дөньялар гизәргә насип булмады. Әмма язмышыма үпкәләмим. Ярлы бала чагым күңелле узды. Шуңа да мин яшәү дигән очраклы мөгъҗизаның тирән дә, серле дә куйысына еш тукталып карыйм, уйланам. Өметне алдагыга күчерә турып, аздан да канәгатьлек алу миңа нәселдән бирелгән сыйфаттыр, мөгаен. Минем өчен Эйфель манарасы авылымның пожар каланчасы иде. Тегермән шарлавыгы Ниагара. Аръяк болын түмгәклегендә үскән ак сыргаклар, бала чагым пальмалары. Шул тугайлар өстеннән юк сәбәптән дә сыктап әйләнгән тәкәрлекләр адашып калган диңгез акчарлаклары иде. Яңа фикер. Туган ягымдагы инеш күл, тау үзән исемнәрен әйткән чакта, жан рәхәт сулкылдый, сутлы тамырлар аша җиргә тоташканыңны тоясың. Ул исемнәр туган як шамаиленә язылган дугалыкның айрым бер сүзләре кебек. Яңа фикер. Дөнья картасына карасаң, Татар бугазынан алып Карпатка кадәрге тулы бер кыйтганың елга күлләре, тау үзәннәренә төрки татар атамалары кушылган. Гасырлар буена барган бөек күчешләр дә, яулап алучыларның тарих хәтерен көл итәргә адарынулары да үзгәртә алмаган бу географик атамаларны. Ул исемнәр шул төбәк табигатьнең үз тыныс улышыннан, тыныс улышы шулай парлы сүз, татар аһәңе белән кушылып яратылган да мәңгелек яңгыраш алган. Гадәти бер җөмлә. Яңа абзац. Алтайдамы син, Уралдамы, Байкал яисә Азов, Азак ярында гомер сүрәсеңме? Байкал белән Азов билгеле ки ялгызлык исемнәре. Әл-Мисактан бирле үземнең ата-бабалар бишек иткән җиремдә мин дип, башыңны горур тотарга иде дә бит, кеше туганым. Үткән зурлыкларыңны аң зиһенеңә сыйдыра алмыйсың шул әле. Күпләргә инде моны якынча белүдә төс түгел, бәлки шит милләт горурлыгына күчеп, кан бузугына язгандыр. Марсель Галиев. Тәмам. Рәхмәт бик зур. Сүзегезгә рәхмәт, молодцы, бик әйбәт яздыгыз.
Хөрмәтле тамашачылар, без сезне үзебезнең рәтләргә чакырабыз. Әгәр дә сез татар телен 100% камил рәвештә белеп бетермисез икән, чит илләр өчен махсус сайланылган диктант текстын язып карый аласыз. Ул башкаларга караганда әзрәк кенә җиңелрәк булыр. Әлеге текстны сезгә җиткерүче кеше Галиәскәр Камал театры актеры, Татарстан Республикасының атказанган артисты Ришат Ахмадуллин. Ришат, сәлам. Ничек уйлыйсың, татар телен бик камил рәвештә белеп бетермәгән кеше даими рәвештә спектакльләргә йөрсә, ул телен үстерә аламы? Үстерә ала, әлбәттә, чөнки тамашачылар һәм кешеләр яраткан спектакльләрне, яраткан актерларына карарга киләләр икән. Аларга сокланып, карап, менә бу бит минем яраткан артистым ничек матур камил татарча сөйләшә дип, үзе дә әлеге артистка тартылырга мөмкин. Алайса, бисмиллаһир-рахманир-рахим дейік те, бүтін кішін тізіп отырдық та, сіз дә тізілішіп отыра тұрыңыз, диктантына башлап жібәрік. Башлап жібәрік. Аллаға тапшырды. Нәфиқов Илсур Зокирҗан улы, тарих фәннәре кандидаты, Казан Федераль университеты доценты, 7 ел дәвамында Стамбул университетында укыткан. Студияда чит илләр өлешендә диктант язучы кунакларыбыз белән якыннан танышыйк. Илсур, хәерле көннәр, исәнмесез, сезне биредә күрергә бик шатбыз. Хәерле көннәр. Чыннан да бүгенге вакыйгада катнашырга минем өчен зур горурлык һәм инде безнең милләттәшләргә моннан ук тиздән сәлам әйтәсем килә. Барыгыз да бергә татарча диктантны язырга онытмагыз, бергә тырышып, барлык хаталарны тикшереп, үзегезне ничектер булса да, үзегезнең белемләрегезне туплап, шушы диктантны Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, яхшы бер дәрәҗәдә язарсыз дип өметләнеп калабыз. Минем кызганычка каршы язу ысулым тегенирәк нәрсә дигән табибларга ошаган бик матур булмавы көтелә. Тикшерүчеләргә әзрәк авырга туры киләчәк, ләкин шулай да бер диктант тикшерелмичә калмаячак. Хәмитова Люция Миннәхмәт кызы, Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты, Тукай премиясе лауреаты. Искиткеч Люция Хәмит быел беренче тапкыр татарча диктант язачак безнең белән. Исәнмесез? Исәнмесез. Мин шулай бик шат та һәм бик куркып та торам. Үземне сыныйм дип уйлыйм, чөнки мин үзем Казан кызы, рус мәктәбен бетердем. Әле без укыган чорда татар теле факультатив булып керә иде. Шуңа күрә бүген минем өчен сынау һәм үземә дә кызык. Сез дә кушылыгыз һәм менә шулай бүтән татарларны берләштереп торучы акция, татарча диктант акциясын без хәзер дәвам итеп сезне диктант язарга чакырабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Аллага тапшырдык. Рәхим итегез. Юнусов Аскар Илдар улы, гауга рок төркеме солисты, җырлар авторы. Мин Башкортстаннан күчтем. Әйе. Бездә мәктәптә татар теле юк, әдәбияты да юк, теле дә юк. Бүтән белгән белемнәрем гаиләдән килә. Син белүемчә әти әнинең укытучы. Шулай. Алар өйрәтте ничектер? Алар да түгел, әбием дисәм дөресрәк булыр. Рок музыкантлар арасында ниндидер теге бәхет тели торган билге бар, монда уңышка дигән. Чыгып китер алам, булай башны селкеп куйым ул нәрсәдер шундый. Юк, без башта кочаклашабыз, 6 кеше, без төркемдә 6 кеше. Бер түгәрәккә басабыз да, кочаклашабыз да, тын алабыз, бер 3 тапкыр. Снова чыгып китәбез. Бу уңыш теләү инде. Уңыш түгел, бу ниндидер синхронизация, энергетическая. Энергия яктан көч бирү, әйме? Но бүген синең төркемең юк, Шанкар Аскар. Әйдә, кочаклашыйбыз, көч бирәк. Уңышлар телим һәм яза башлыйк. Хәерле көн, исәнмесез, әссәламу галәйкем, килгән кунаклар, кадерле дуслар. Чит төбәкләрдә яшәүче газиз милләттәшләребез барчагызда кайнар сәламнар җиткерәм. Сез әзерме дип сорыйсым килә? Әзер. Күңелләрегез белән җыелдыгызмы? Әзер. Миңа калса, сез дә әзердер. Беренче тапкыр укыганда инде сез текстны үзләштерергә тырышырсыз. Икенче тапкыр укыганда без бергәләп язабыз иншаны, һәм өченче тапкырында хаталарны тикшерәбез. Алайса, Аллага тапшырып башлыйбыз, укыйм. Әлеге текст Фуат Садриев «Таң җиләр» романыннан үзек булыр. Ни барлыгы 156 сүз. Соңгы үр. Ниһаят автобус үргә менеп җитте. Фәрит үзе дә сизмәстән утыргычтан күтәрелеп куйды.
бугаз түйіні су йоткандағы шикелле хәрәкәтләнә башлады. Нишләп бу кадәр йөрәккә якын икәнсең син, туган җир? Һәммәсе дә ялтыравыксыз, тәртипсез бит югыйсә. Агач иләреңдә, яшел бәрәңге бакчаларыңда, кәкре-бекре урамнарыңда. Синнән ераклашкан сайын якыная гына барабыз ахры, туган җир. Һәр түмгәгең, һәр борылышың, һәр сукмагың күз алдында. Әйтерсеңлә синнән чыгып киткәндә, ике арадагы ниндидер бер тамыр урталай өзелгәндә, шуның очлары кабат ялгану өчен еллар үткән сайын бер-берсенә ныграк тартылалар. Татарча җыр гына ишет, сагыш сыремы күзләрне, борыннарны, тамак төпләрен әчеттерә башлый. Гүя синең йөрәгең түрендә сизелер-сизелмәс кенә булып һәр вакыт моң шишмәсе тибә. Аның сизгерлеген сөйләп аңлата торган түгел. 20 елдан артык Донбасс шахталарында күмер тузаны эчкән елларында кунакка кайткан сайын шушы үрдән күтәрелеп, авылны күрүгә, күзләреннән мөлдерәеп яшь чыга иде. Алар балачактан сакланып калган күз яшьләре иде бугай, чөнки шуннан да татлырак берни дә юк иде. Миңа калса, текст бик җиңел, артык хаталар ясау миңа калса мөмкин түгел, бик җиңел. Текстны үзләштергәнсез. Хәзер инде мин әкренләп укыйм да, сез инде мин укыганнан яза барырсыз. Аллага тапшырдык. Соңгы үр. Ниһаят, автобус үргә менеп җитте. Ниһаят, автобус үргә менеп җитте. Үргә менеп җитте. Фәрит үзе дә сизмәстән, утыргычтан күтәрелеп куйды. Бугаз түйене. Фәрит үзе дә сизмәстән утыргычтан күтәрелеп куйды. Бугаз түйене су йоткандагы шикелле хәрәкәтләнә башлады. Фәрит үзе дә сизмәстән утыргычтан күтәрелеп куйды. Бугаз түйене су йоткандагы шикелле хәрәкәтләнә башлады. Су йоткандагы шикелле хәрәкәтләнә башлады. Нишләп бу кадәр йөрәккә якын икәнсең син, туган җир? Нишләп бу кадәр йөрәккә? Нишләп бу кадәр йөрәккә? Нишләп бу кадәр йөрәккә якын икәнсең син? Нишләп бу кадәр йөрәккә якын икәнсең син, туган җир? Нишләп бу кадәр йөрәккә якын икәнсең син, туган җир? Һәммәсе дә ялтыравыксыз. Һәммәсе дә ялтыравыксыз. Һәммәсе дә ялтыравыксыз, тәртипсез бит югыйсә. Һәммәсе дә ялтыравыксыз, тәртипсез бит югыйсә. Агач иләреңдә, яшел бәрәңге бакчаларыңда, агач өйләреңдә, яшел бәрәңге бакчаларыңда,
яшел бәрәңге бакчаларыңда, кәкре-бүкре урамнарыңда. Кәкре-бүкре урамнарыңда. Синнән ераклашкан сайын якына ягына барабыз ахры, туган җир. Синнән ераклашкан сайын якына ягына барабыз ахры. Синнән ераклашкан сайын якына ягына барабыз ахры. Туган җир. Синнән ераклашкан сайын якына ягына барабыз ахры, туган җир. Һәр түмгәгең, һәр борылышың, һәр түмгәгең, һәр борылышың, һәр суқмағың күз алдында. Һәр түмгәгең, һәр борылышың, һәр суқмағың күз алдында. Әйтерсең лә синнән чыгып киткәндә, әйтерсең лә синнән чыгып киткәндә, әйтерсең лә синнән чыгып киткәндә, ике арадагы ниндидер бер тамыр урталай өзелгәндә, ике арадагы ниндидер бер тамыр урталай өзелгәндә, ике арадагы ниндидер бер тамыр урталай өзелгәндә, шуның очлары кабат ялгану өчен, шуның очлары кабат ялгану өчен, шуның очлары кабат ялгану өчен, еллар үткән сайын, бір-бірсіне ныграк тартылалар. Еллар үткән сайын, бір-бірсіне ныграк тартылалар. Ныграк тартылалар. Татарча җыргына ишет. Татарча җыргына ишет. Сагыш сүреме күзләрне. Татарча җыргына ишет. Сагыш сүреме күзләрне, борыннарны, тамак төпләрен әшеттерә башлый. Татарча җыргына ишет. Сагыш сүреме күзләрне, борыннарны, тамак төпләрен әшеттерә башлый. Гүя синең йөрәгең әшеттерә башлый. Гүя синең йөрәгең түрендә сизелер сизелмәс кенә Гүя синең йөрәгең түрендә сизелер сизелмәс кенә булып
Гүя синең йөрәгең түрендә, сизелер-сизелмәс кенә булып, һәр вакыт моң шишмәсе тибә. Һәр вакыт моң шишмәсе тибә. Һәр вакыт моң шишмәсе тибә. Аның сизгерлеген сөйләп аңлата торган түгел. Аның сизгерлеген сөйләп аңлата торган түгел. Сөйләп аңлата торган түгел. 20 елдан артык Донбасс шахталарында күмер тузаны эшкән елларында, 20 елдан артык Донбасс шахталарында, 20 елдан артык Донбасс шахталарында, күмер тузаны эшкән елларында, күмер тузаны эшкән елларында, күмер тузаны эшкән елларында, кунакка кайткан сайын, шушы үрдән күтәрелеп, авылны күрүгә, шушы үрдән күтәрелеп авылны күрүгә, күзләреннән мөлдерәп яшь чыга иде. Күзләреннән мөлдерәп яшь чыга иде. Күзләреннән мөлдерәп яшь чыга иде. Һәм соңгы җөмлә. Алар балачактан сакланып калган, күз яшьләре иде бугай. Алар балачактан сакланып калган күз яшьләре иде бугай. Чөнки алар балачактан сакланып калган күз яшьләре иде бугай. Чөнки шуннан да татлырак бер ни дә юк иде. Чөнки шуннан да татлырак бер ни дә юк иде. Чөнки шуннан да татлырак бер ни дә юк иде. Барыгыз да өлгердегезме? Өлгердек. Газиз милләттәшләребез, сезгә дә бик зур рәхмәт. Инде үзе бер күңелле йола дип әйтәсем килә, бергәләп шулай инша язу. Миңа калса, бу бер милләтебезнең зур олы бәйрәме. Бик зур рәхмәт сезгә. Әлеге нәтиҗәләрне сез 15 ноябрь көненнән соң diktant.tatar сайтында күрә белә аласыз. Бик зур рәхмәт. Шуның белән татарча диктант бөтен дөнья белем тикшерү акциясе тәмам. 3 өлеш, 3 диктант. Татарстан һәм Башкортстан Республикасы өчен, Россия төбәкләре өчен һәм чит илләрдә яшәүче татарлар өчен дә диктант яздырдык. Бүген студиягә килгән кунаклар белән бер рәттән һәр теләгән кеше диктант язып, үзенең белемен тикшереп карый алды. Язылган диктантларыгызны алдагы сәгать дәвамында diktant.tatar сайтына юллагыз. Аларны профессорлар һәм филология фәннәре докторлары тикшерәчәк. Барыгызга да рәхмәт әлеге татарча диктант акциясендә катнашуыгыз өчен. Татарлар бергә булыйк. Сезнең белән мин Гөлнар Сәфәрова идем. Сау булыгыз. Үзегезне, якыннарыгызны һәм телебезне саклагыз.